Kaynar hit, kaynar hit. Bulgar Radyosu'nda. Kaynar hit, kaynar hit. Bulgar Radyosu'nda. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Исәнмесез, хәерле иртә, кадерле җыр яратучы дуслар. Кайнар хит тапшыруын башлыйбызмы? Сезнең белән бер сәгать дәвамында мин Ләйсән Гарифуллина булачакмын. Исегезгә төшерәм, безнең проектта 10 җыр катнаша. Аларның 10-сын да без бүген карап чыгачакбыз. Һәрбер җырның үзенең телефон номеры бар. Җыр барышында һәм тапшыру барышында әлеге номерларны телефоннарыннан шалтыратып, сез тавыш бирә аласыз. Әгәр дә сез инде берничә мәртәбә шалтыратырга телисезгән, монысы да бары тик сездән һәм җырның шәплегеннән тора. Җырны беренче баскычларга куярга телисезгән, рәхим итегез, күбрәк шалтыратсагыз да була. Күршеләр, иң якын кешеләр. Болгар кызлары төркеме инде әлеге җырны берничә ел дәвамында җырлый. Һәм шулай булга карамастан, әлеге җыр актуальлеген югалтмый. Безнең катнашучыларыбыз исә күршеләре белән аралашамы, исемнәрен беләләрме, ниндирәк мөнәсәбәттә яшиләр? Без бүген нәкъ менә шул хакта сөйләшербез. Татарстанның халык артисты Илсаф үзенең гомере эчендә берничә мәртәбә яшәү урынын алыштырган. Ләкин кайда гына яшәсә дә, ул күршеләре белән һәрвакыт дус тату мөнәсәбәттә яшәүен әйтә. Һәрвакытта да ярдәмләшеп, бер-беребезгә ярдәм итеп, дус тату мөнәсәбәттә яшәдек һәм хәтта бер-беребезгә кунакка да йөрешә идек. Илсафны әлбәттә борчыган сораулардан бар. Мәсәлән, бүгенге заманда кешенең кешегә ышанмавы, күршеләрен белән аралашмавы. Бигрәк тә яшьләр, алар күршеләрнең кем икәнен дә бит белмиләр. Ә бит күршеләр туганың кебек якын булырга тиеш дип аңлата Илсаф. Әгәр дә күршеләр белән яхшы мөнәсәбәттә булсаң, өйгә кайту да рәхәтрәк ди ул. Димәк, әгәр дә күтәренке кәеф белән елмаеп өйгә кайтасыгыз килсә, күршеләр белән аралашырга кирәк. Кайнар хитне әллә яратасыңмы исемле җыр башлап җибәрер. Тавыш бирү системасы инде ачык, тавышлар көтәбез. Пара синең күзләрең, пара синең кирпекләрең, пара синең күзләрең. Нурлар сибеп янып тора синең матур йөзләрең, нурлар сибеп янып тора синең матур йөзләрең. Кирпекләрең капкара, әллә каралтасыңмы? Елмаеп карамаласын, әллә яратасыңмы? Кирпекләрең капкара, әллә каралтасыңмы? Елмаеп карамаласын, әллә яратасыңмы? Yaşağımı haman ölüm yüzüne, unuta almayayım yaşağımı haman ölüm yüzüne. Sata barga şeйткен idin bir tılsamla süzünü, sata barga şeйткен idin bir tılsamla süzünü. Kirpiklerin kapkara, elle parıltasın mı? Yılmayıp paramalasın, elle yaratasın mı? Kirpiklerin kapkara, elle parıltasın mı? Yılmayıp paramalasın, elle yaratasın mı? Sinin күзләрең, бедре ызын шәшләрең, кара синең күзләреңдә бедре ызын шәшләрең. Шымыр кара күзләреңне кабат-кабат үбәрмен, шымыр кара күзләреңне кабат-кабат үбәрмен. Кирпекләрең капкара, әллә каралтасыңмы? Елмаеп карамаласын, әллә яратасыңмы? Кирпекләрең капкара, әллә каралтасыңмы? Елмаеп карамаласын, әллә яратасыңмы? Bitlerinden üpkende, yılmayırken küzlerinden, bitlerinden üpkende. Üzlep dağırkayım, sine silim üskende. Üzlep dağırkayım, sine silim üskende. Kırpıkların kapkara, elle karaltasın mı? Yılmayıp para
Гөлдәния Хәйруллина да үз гомерендә берничә тапкыр яшәү урынын алыштырган. Күршеләргә баймин дип көлә ул үзе. Инде шулай да иң беренче күршеләрен яңа фатирда, беренче фатирда яшәүче күршеләрен исәпли. Олег белән Светлана, алар инде хәзер Австралиядә яши икән. Икенче бер пар Лилия белән Рәмис. Алар исә авылга күченделәр. Лилия хәтта заманында Гөлдәния апа Хәйруллинаның концерт труппасында биюче булып та эшләгән. Без элеватор тауында кайнаналар белән яшәдек. Аннары безгә яңа шәһәрдән кооператив яңа фатир бирделәр. Нәкъ менә шунда яши башлаганда күршебез безнең Лилиягә өйләнәчәген белдек һәм шул вакыттан бирле бик тыгыз аралаша башладык дип сөйли безгә Гөлдәния Хәйруллина. Менә хәзер дә без һәр вакытта бергә шалтыратышабыз, авыр чакта да шатлыкларны да бергә бүлешәбез дип елмаеп сөйли безгә Гөлдәния апа Хәйруллина һәм форсаттан файдаланып үзенең яраткан күршеләренә ялкынлы кайнар сәламнәрен ирештереп кала. Кайнар хитне туган көн исемле җыр дәвам итә. Җыр ошаса, тавышлар юлларга онытмыйбыз. Көн дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла бу көнне дөньяның бар зары. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла бу көнне дөньяның бар зары. Күршеләре белән дус яшәүче Гөлдәния Хәйруллина бу минутларда 80гә якын тавыш җыя алды. Әле тагын 1 сәгать дәвамында алга таба да сез әлеге җырга тавышлар юллап җибәрә аласыз, әгәр дә әлеге җырны беренче итәргә телисез икән.
Без алга таба дәвам итәбез. Динара Рәхимова. Инде белгәнегезчә, ул Мәскәү кызы, нәкъ менә Мәскәүдә туып үскәндә. Нәкъ менә шуның эчендә башлыча аның тирәсендә күбрәк рус телендә сөйләшүче кешеләр биләп алган. Ләкин шулай да инде татар телендә сөйләшүче бер-ике күршесе дә булган. Нәкъ менә алар белән без бик тыгыз элемтәдә булдык. 20 елдан артык дусбыз. Алар белән бергә үстек, милли бәйрәмнәребезне дә бергә уздыра идек, һәм ишек алдында да бергә уйнап чабышып йөри идек дип искә алды Динара. Инде алар белән ул хәзер дә шалтыратыша, дус тату мөнәсәбәттә тора икән. Алар минем иҗатымны карап баралар. Атна саен кайнар хит тапшыруын карыйлар, минем өчен тавышлар юллыйлар һәм шуны видеога төшереп җибәрәләр. Алар аның өчен бик зур рәхмәтлемен дип сөйләде безгә Динара. Динараның күршләре вакыт килеп җитте. Инде хәзердә Динара өчен күп итеп тавышлар юллап, аннары җырлавын видеога төшерерсез. Яшереп мин тотам, күзләреңә кара, өметемне сакла, син аңларсың уйлыйм, мәхәббәттә яшим, серләремне җилләргә сөйлим, бәлки яныңнан алар узарлар дип уйлыйм, елмаюым, һаман мин хәтерлим, бәхетле юк.
Дуслар, без турыдан-туры эфирда эшлибез. Шуңа күрә сезгә төшерәмсез бер сәгать дәвамында яраткан җирозга бушлай тавыш бирә аласыз. Инде телефон номерларны тагын бер кат исегезгә төшерәм. Әлбәттә, һәрбер җирнең үзенең телефон номеры бар. Һәм җир барышында да, тапшыру барышында да әлеге номерларны сез телефоннарыннан шалтыратып тавышлар юллый аласыз. Берничә мәртәбә шалтыратырга да мөмкин. Әйткәнемчә, бу инде сездән һәм җирнең шәплегеннән тора. Әгәр дә җирне беренче баскычларга куярга телисезгән, рәхим итеп, мөмкин кадәр күбрәк шалтырата аласыз. Алга таба дәвам итәбез. Илдар Насыров бик әйбәт минем күршләрем дип башлады сүзен. Алар шулай ук шәхси йорт белән торалар һәм башлыча күршләре белән инде бакча эшләре белән шөгыльләнгәндә аралашалар икән. Мин бакчада эшләгәндә җырлый башлыйм. Шуны ишетеп күршеләр чыга. Ай, бигрәк матур җырлыйсың, бигрәк моңлы бала инде үзең дип дәртләндереп җибәрәләр ди Илдар. Әлбәттә, кемдер җырлап торганда эшләве җиңелрәк бит. Ай-хай, Илдар, сине күршләрең бик белеп мактый. Чыннан да бик матур җырлыйсың. Әгәр дә дуслар, сез минем белән килешәсезгән, тавышлар юллагыз. Şeyde jilek jiden saylap ingerelerin Göz aldımdan beri de gitmi Kışaklap bülbülerin Ek jilekli de şeyleri Jilekleri bik demli Sügen yarlar yanında şakta Dünyalar eyemli Ek jilekli de şeyleri Dünyalar eyemli Kollarında metruşkeler Çilekte kızıl jilek Kil yanıma birden derim Minna singine kirek Ek jilekli de şeyleri Jilekleri bik demli Sügen yarlar yanında şokta Dünyalar eyemli Ek jilekli de şeyleri Jilekleri bik demli Sügen yarlar yanında şokta Dünyalar eyemli Şekile bal Jilektek temli şadan Sinden başka bir kimne de Yarat almamın canım Ek jileklikte şeyleri Jilekleri bik temli Sügen yarlar yanında şokta Dünyalar eyemli Ek jileklikte şeyleri Dünyalar eyemli Sügen yarlar yanında şokta Dünyalar eyemli Dünyalar eyemli Чираттагы катнашучыбыз Арсен Камакаев та күршеләре белән бик дус яшиләр икән. Күршеләр белән бәйле бер кызыклы вакыйга да бар.
Күптән түгел генә Арсен гаиләсе эт ала. Кичкә таба мин этне бәйдән ычкындырам, бераз гына урамнардан йөгереп килсен дип. Карыйм, иртәнгә ишек алдында төрле уенчыклар, тартмалар, төрле чүп-чарлар ята. Мин инде иртә сайын күршеләремне ревизиягә чакыра идем. Кайсы берсе инде үзенең әйберсен танып апчыгып китә иде, ә кайсы берсе чүбен танымый да дип көлә Арсен. Ә тагын Арсеннар яшәгән урамда бик матур бер традиция бар. Яңа елга аяк баскач алар бөтен урам белән берләшеп салют аттыралар. Бөтен урамыбыз шау-гөр килеп тора, әй рәхәт дип сөйләде. Ә инде менә хәзер бөтенегез бергә күмәкләшеп Арсен өчен тавышлар юлларга кирәк. Бер күрүдә сиңа гашык булдым, бер күрүдә сине яраттым. Матурлыгың гүзәл йөзең белән, син бит иркәм үзеңә караттың. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Ходай биргән төрле сынауларны иңгә-иңне куеп үттек без. Йөрәкләрдә булган мәхәббәтне уртак булган бәхет иттек без. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Тату гаилә турасы ю дигән, хөрмәт дигән олы хисләрдән, балаларың белән шаугыр килгән, иртәләрдә һәм дә кичләрдән. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Ак кәгазь дип моңланучы Рузилә Сафинага да чират килеп җитте. Үзенең эше газет, журналлар белән бәйле булгангадыр инде, ул иң беренче чиратта 2 йортка бер газет, журнал язучыларны искә алды. Әгәр дә бер 2 гаиләгә бер журнал яки газет яздыралар икән, димәк бу кешеләр инде туганлашып беткән ди ул. Ә инде аның тормышында шулай ук күршеләр күп булганы, һәрберсе белән матур аралашып, дус тату мөнәсәбәттә яшәгән.
яшәгәннәр, кайберләре белән хәтта кунакка да ирешкәннәр. Һәм шулай ук борчулары белән дә уртаклашты. Мәсәлән, күршеләрнең хәзер башка булуын, кешеләрнең бер-берсе белән әзрәк аралашуын сөйли ул безгә. Мәсәлән, бер зур гына йорттагы күп кенә фатирлар инде WhatsApp төркеменә кушылалар да, шунда гына моң зарлары белән уртаклашалар дип сөйли ул. Күзгә күз карашып аралашу бермә-бер кимәде. Рузилә Сафина безнең кайнар хит тапшыруында Ак кагаз исемле җыр тавышлар көтәбез. Тәрәздә зәңгәр төн, өстәлдә ак кагаз, каләмем яз төсле карада. Мин сиңа омтылам, мин сиңа ашкынам, мин сине өзелеп яратам. Мин сиңа омтылам, мин сиңа ашкынам, мин сине өзелеп яратам. Тәрәздә алсу таң, өстәлдә ак кагаз, каләмем җәй төсле карада. Мин сине чакырам, мин сиңа ялварам, мин сине өзелеп яратам. Тәрәздә якты төн, өстәлдә ак кагаз, каләмем көз төсле карада. Мин сине юксынам, мин сине сагынам, мин сине өзелеп яратам. Тәрәздә сүрәне кич, өстәлдә ак кагаз, каләмем кыш төсле карада. Мин сине яңа яз китерәрлек итеп, тагы да өзелеп яратам. Мин сине яңа яз китерәрлек итеп, тагы да өзелеп яратам. Мин сине яңа яз китерәрлек итеп, тагы да өзелеп яратам. Рузилә Сафинага бу минутларда 30-га якын тавыш килде. Әле алга табада әлеге җыр күңелләргә үтеп керә алган булсам, тавышлар юллап кала аласыз. Тагы ярты сәгать дәвамында тавыш бирү бушлай дәвам итәчәк.
Без алга таба барабыз, дуслар. Гүзәлем һәм Салават Миңнеханов инде сез беләсез, алар шәхси йорт белән торалар. Бөтен күршеләрне дә яхшы беләм. Безнең бистәдә бик күп танылган кешеләр дә яши, һәрберсе белән аралашырга тырышабыз дип сөйли безгә гаилә башлыгы. Һәм гомумән Салават фикеренчә, хәзер күрше табу бик кыен ул. Менә мәсәлән, элек әби бабайларыбыз чорында күршеләр чепчен дус туган булган, алар бергә эшләгәннәр, пешәнгә барганнар, ярдәмләшеп яшәгәннәр, хәтта бер-берләрне йорт саларга да кергәннәр. Хәзер инде күрше төшенчәсе югала бара һәм сәлам пакага гына әйләнеп бара дип моңзары белән уртаклашты Салават Миңнеханов. Инде Гүзәлем һәм Салават Миңнехановның җырына күчәбез. Әгәр дә җыр ошасам, тавышлар юлларга unutmagыз. Юбилейim менә бүген узган күпме гомерләр, узса күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Балаларым, оныкларым, туганнарым янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган тик кадерле, син безгә парлы җырлы гомерләрдә, җитче әнием син йөзгә. Юбилейем менә бүген узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз.
Хәзер кайнар хитне мәхәббәт дуэты дәвам итә. Гөлназ белән Вали шулай ук шәхси йорт белән торалар. Безнең күршеләрбез бик яхшы. Әтиәнием, сеңлем, 2 туган апам. Без барыбыз да бер тирәдә торабыз дип сөйли безгә Гөлназ. Әмма гаилә башлыгы Вали күрше хакы, тәңре хакы дигән төшенчәне дөрес аңларга һәм тиешенчә үтәргә чакыра. Әлбәттә, күршеләр белән бәйрәмнәр уздыру бу бик яхшы, ләкин аларга ярдәм кирәк булганда, авыр чакларында булышканда бу үзе зур бер савап дип искәртте Вали әфәнде. Мәхәббәт дуэтын тыңлыйбыз һәм аларга тавышлар юлларга онытмыйбыз. Açtık biz dünyanın şaşık atkan şağında Jırladı kük bütün cihan Uyandı gözler, ey yürekler Aşkını diptiler Birge bul ettidiler Barakallahu lekuma Ve bereke aleykuma Ve cema'a beynekuma Fi hayır Bu bəxtli nikah günü Unutulmasın ömürge Siz geçirgen güzel suyu Nasip olsun her kimge Bu bəxtli nikah günü Unutulmasın ömürge Siz geçirgen güzel suyu Nasip olsun her kimge Nikah günü Sınavlar korkunç tügül Nakinan o barında Nakinan o barında Allah sözünden çıkmabız Yürek dipken çağında Yürek dipken çağında Barakallahu lekuma Ve bereke aleykuma Ve cema'a beynekuma Fi hayır Bu bəxtli nikah günü Unutulmasın ömürge Siz geçirgen güzel suyu Nasip olsun her kimge Bu bəxtli nikah günü Unutulmasın ömürge Siz geçirgen güzel suyu Nasip olsun her kimge Nikah günü Yakın dostlar hem tuğanlar Dilekler dilep duymayın Dilekler dilep duymay Kulların kıyblağa bağlap Allah'a dua okay Allah'a dua okay Barakallahu lekuma Ve bereke aleykuma Ve cema'a beynekuma Fi hayır Bu bəxtli nikah günü Unutulmasın ömürge Siz geçirgen güzel suyu Nasip
Мин сезнең исегезгә төшерәм, дуслар, без турыдан-туры эфирда эшлибез. Шуңа күрә әйдәгез әле без бергәләшеп турнир таблицасына күз салыйк, кайсы җырчы ниндирәк баскычка урнашкан икән. Һәм без күрәбез, безнең 3нче урында 1075 тавыш белән Динара Рәхимова бара. 2нче урында әле алга таба җырлаячак Илгәрәй, ә инде 1нче урынны Илдар Насыров яулап алган, ләкин нәтиҗәләр ясауы әле иртәрәк, чөнки вакыт бар һәм барысы да үзгәрергә мөмкин, барысы да сездән тора. Инде Илгәрәй дигәннән күршеләр турында сөйләшәбез дигәч, Илгәрәй иң беренче булып Настя исемле апаны искә алдым. Без мәктәптән чыгуга нәкъ менә Настя апаларга йөгерә идек, ул безне тәмле сыйлары белән сыйлый иде, бигрәк тә инде пешкән бәрәңгесе истә калган дип сөйли безгә Илгәрәй. Эш шунда ки, әнкәсе көне-төне эштә булганга, Настя ападан балалар мәктәптән чыгуга аларга күз колак булып торуын сорый торган булган. Һәм инде Настя апа рәхәтләнеп балаларны сыйлаган. Шәһәр егете булгач, Илгәрәй тулай торак рәхәтләрендә күрми калган. Тулай торакта яшәүче егетләргә бик тә кызыгып карый идем дип, инде кызыксынганын һәм бераз гына шунда яшәп каравын бер дә яшерми Илгәрәй. Хәтта андагы атмосфераны тоясы килеп, егетләр янына еш кына кунарга да бара идем дип көлә җырчы. Сер итеп кенә әйтәбез, Илгәрәйнең бик тә беренче буласы килә. Сез инде күрдегез. Әлегә ул 2нче урында. Я, дуслар, ничек булышабызмы? Минем сиңа бер йомышым бар. Бер егетне куркытып аласы иде. Ташла инде шул эшләреңне. Күпме була, кайчан акылга утырасың? Үррәтмә мине, мин үзем беләм. Алнасыңмы? Алнам. Мин бит сине яратам.
2500-дән артык тавыш җыя алды Илгәрәй. Әгәр дә нәкъ менә шушы җырны беренче итәргә телисезгән, әле вакыт бар, тавышлар юллагыз дуслар. Тагын 10 минут дәвамында безнең тавыш бирү системасы сезнең тавышларны бушлай кабул итәчәк. Чираттагы җырга күчкәнче исегезгә төшерәме акциялар турында. Димәк, Болгарны тыңласаң, үзеңне ишетерсең исемле конкурс алга табам дәвам итә. Һәм инде без Болгар радиосы аккаунтында безнең җырчыларыбызны инде урнаштыра да башладык. Тавышлар юллагыз, фикерләрегезне языгыз. Исегезгә төшерәм, җиңүче безнең концертларда чыгыш ясаячак, һәм инде радиога да кунак булып чакырылачак. Яшь чикләве 16+ конкурс дәвам итә. Чираттагы катнашучыбыз Ринас Шихапов та үзенең күршеләре белән бик дус, тату мөнәсәбәттә яшәүчеләрдән икән. Әгәр дә күршең булса, үзеңнән яхшырак булсын, минекеләр нәкъ менә шундыйлардан дип мактанып та куйды әле ул. Алар бергәләшеп балыкка баралар, үй тирәсендәге эшләрне дә бергә башкаралар икән. Берсендә мондый бер кызыклы вакыйга була. Су кыйнырга баралар. Башта барысы да тәртиптә була. Аннары судан ниндидер кап-кара җиңгә ошаган әйбер чыга башлый. Булар башта куркып кала. Ринас нәрсәдә икәнен, эшнең нәрсәдә икәнен аңламый. Аннары инде Айдарны танып алалар. Ул сазга баткан икән. Менә шулай көлеп сөйләде безгә әлеге вакыйганы. Дуслар, инде әлеге җыр соңгысы. Сайлагыз, беренче җырны, беренче урынга кайсы җырны куясыгыз килә? Ринас Шихапов беренче урынга менә алырмы? Бәлки инде башка җырчыны сез инде беренче урында күрәсездер. Кыскасы, барысы да сезнең кулда. Тегезме? Авылга фельдшер киләде бит. Әйләнешә килеп киттеләр. Киләләр. Туктале, манасы укыгандай, яшь өйрәнмәгәндәй. Шәһәр кешесе нишләп торсын монда? Китәр. Тормый. Безнең алдыга китә. Шамыр чәчәк атканда, язгы матур чакларда, йөрәкләргә дәрт төстәлер, сызылып таңын аратканда. Шамыр чәчәк атканда, хисләр тулып ташканда, ике йөрәк бердәй тибәр, парылап вальс басканда, сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас чак шымыр чәчәк атканда, сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас чак шымыр чәчәк атканда, шымыр чәчәк атканда. Гармун тартканда, яшьлек дәрте ташканда, бәхетле парлар кушыла, шымыр чәчәк атканда, шымыр чәчәк атканда, хисләр тулып ташканда, ике йөрәк бердәй тибәр, парлап вальс басканда, сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас чак шымыр чәчәк атканда, сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас чак шымыр чәчәк атканда, шымыр чәчәк атканда. Кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас чак шымыр чәчәк атканда, сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас чак шымыр чәчәк
атканда, шымырт чәчәк атканда. Шулай итеп, дуслар, без сезнең белән 10 җырны да карап чыктык. Тавыш бирү системасын туктатабыз. Нәтиҗәләр рекламадан соң булачак. Ерак китмәгез. Кайнар хит, Болгар радиосында. Янишек, дуслар, инде нәтиҗәләргә әзермесез? Әгәр дә әзер булсагыз, инде үз күзләрегез белән карагыз әле шушы таблицага. Һәм инде нәтиҗә буенча нәкъ менә Илдар Насыйровның күршеләре, туганнары, җанатарлары җиңде. Чөнки нәкъ менә алар Илдар Насыйровны беренче баскычка күтәреп җиңүче итте. Чын күңелдән котлыйбыз. Инде бүгенгә сезнең белән саубуллашыр минутлар килеп җитте. Әлбәттә, күршеләр белән дус тату мөнәсәбәттә яшәргә кирәк. Әлбәттә, алар белән аралашырга кирәк. Ләкин әле илдәге вазгыятьне дә онытмыйбыз һәм битлекләр кияргә онытмыйбыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Ялларыгыз күңелле үтсен. Сезнең белән мин Ләйсән Гарифуллина булдым. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Кайнар хит